MTV. Сәлем дуслар, эфирда мен Рифат Зарипов. Күзгі салқынларға соқыранып, тұрмыштан зарланып отырасызмы? Керекме? Хәзір жырлау келе башлап жіберебіз дә, бірге матур иттереп, ойнап, күліп, жырлап бейіп, кәйефләрін дә көтеріп жіберебіз. Сіз әзір, мен мұнда, демәк, башлыйбыз. Менә мин үзем нинди актердыр, анысын белмим. Ә менә бүгенге кунакларыбыз иң текә, иң шәп актерлар икәнен һичшиксез уен барышында сез дә, без дә күребез, белербез, танырбыз. Бүген бездә кунакта Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары Илнур Байназаров һәм Айсылу Мөсәлләмова. Дуслар, кәефләр ничек? Ничекләр килеп җиттегез? Әйбәт, Аллаға шükür. Рәхмәт. Аллаға шөкер булгач, инде бүтәнәй күңелләр, кәефләр күтәрелеп китте. Сезгә бик зур рәхмәт, исән-сау килеп җиткәч, хәзер инде сезнең көндәшләрегез ягына күчәбез. Алар да булса, менә минем сул ягымда утыралар. Салават Хабибуллин һәм Резида Төхвәтуллина. Хөрмәтле уенчыларыбыз, хөрмәтле кунакларыбыз, хөрмәтле актерларыбыз, исән-имин яшәп ятасызмы? Ни хәлләрдә килеп җиттегез, сөйләгез әле. Аллаға шükür, алдагы яртта чәчәк ортасында киләчәк дигәндә бик әйбәт килеп җиттек, бик җитез генә килеп җиттек. Ай, афәриннәр. Резида апа, сезнең кәефләр хәлләр? Бик әйбәт. Яңгырлы көннәрне кояш чыгарып, менә сезнең мотор безнең тапшыруыбызга килдек. Ай, рәхмәт. Шундай җылы сүзләр ишетү безгә дә рәхәт. Инде уенчыларыбызны күрдек, таныдык. Сез белгән, сез яраткан артистлар. Шулай бит, дуслар. Хәзер инде без монда уен булгач, уенча булсын дип, командаларга бүленеп килгәнсез. Командаларның исемнәре булырга тиеш. Менә сездән сорыйм әле. Сезнең команданың исеме ничек булачак? Актерлар күз белән генә сөйләшәләр. Комедия Буф. Комедия Буф була сезнең команданың исеме. Мин 1-2 дигәч, бергәләшеп кычкыра аласызмы? 1-2-3. Комедия Буф. Ох, афәрин дуслар, Комедия Буф командасы. Комедия Буф. Илнар Байназаров һәм Айсылу Мөсәлләмова командасы. Кәрим Тинчурин театрының әйдә барышы яшь артистлары. Ике артиста театрда инде күптәннән хезмәт итә. Айсылу Мөләйим Сылулар тыйнак кызлар ролендә уйнаса, Илнур Шаян егетләрдә дә Явыз Олбасты роленә дә керә. Ләкин аларның икесенә дә җырлы рольләр ешрак эләгә. Моңа сәләтләре бар. Бу сыйфатлары аларны җырлау киноның җиңүчесе исемен алырга бер адымга якынайта да. Һәм безнең, сезнең каршыда, сезнең көндәшләр дип әйтәм инде. Сез аларның көндәшләре, шуңа күрә алар сезнеке. Безнеке инде. Аларның комедия Буф булса, безнеке булачак драма Уф. Драма Уф. Резида Төхвәтуллина һәм Салават Хабибуллин командасы. Татарстан Республикасының халык артисты Резида Төхвәтуллина инде 10 еллар дәвамында Кәрим Тинчурин театры тамашачыларын сөендерсә, Салават әле алар өчен ачылып кына килүче яшь артист. Ләкин инде егетнең 10дән артык рольләре бар. Икесе дә тыйнак, үткен зихенле, сәләтле, тамашачы мәхәббәтен яулаган артистлар. Югары Ыслан районы кызы һәм Актаныш районы егетенең тагын нинди уртак сыйфатлары бар? Тапшыру барышында ачыкларбыз. Ох, менә бит хәтта кышкыртып та торасы түгел. Драма Буфка, Комедия Буф, дуслар. Менә bunысы әйбәт, bunысы шәп. Һәм инде менә уен барышында алдан аңлатып китим әле, без экран белән күбрәк уйнаячакбыз. Экранда төрле сурәтләр, төрле рәсемнәр пәйда була, җыр сүзләре. Шуларны урыннан кышкырмас өчен, ах дип әйтмәсен өчен фикер тупланды икән, фикер билгеле булды икән. Һәрбер команданың үзенең бер сигналы булырга тиеш. Кышкыру сигналы. Сезнең үзегезнең сигнал нинди булачагын инде менә хәзер бер-берләрегезгә кушарга тиеш буласыз. Хәзер баштан сездән сораган булсам, хәзер сезнең команда янына килим әле. Драма Уф янына. Комедия Уфка нинди кышкыру тавышы бирәбез? Комедия булгач, ихахай булсын. Ихахай дип кышкырырга тиеш булалар, әйме? Кышкыралабызмы, ихахайлап? Кышкырабыз. Әйе. Булдырабыз. Әйдәгез әле. Ихахай! Менә бит ихахайлар булды. Менә алар сезгә ихахай дип кушкан булса, сез инде хәзер уйлап, шулай ук тәңгәл туры килә торган бер тавыш бирергә тиеш булабыз. Шывынып. Менә әйтеп бетереп була микән? Шывынып. Менә экраннан бер рәсем килеп чыккач, шывынып дип кенә әйтергә кирәк. Бер үк башкасын түгел, яме. Шывынып кынамы, шывынып кынамы?
Шыбынып. Әйе, шыбынып, Шыбынып, шыбынып. әйдә, шулай. Неге Әйе. дисәгез, Аптырап калмагыз, Аптырап калмагыз, бу безнең- күнегү. Сәхнәгә чыгыр алдыннан Әйе. без шушы күнегүне Әзерләнә эшләп чыгабыз, шуңа күрә без моны инде яттан беләбез. Әйе, без дә Бу кашан безнең бер өчен актерлык бер дә осталыгын авыр окында түгел. өйрәткәннәр иде. Резида апа, әйтәбезме шулай дип? Шыбынып, шыбынып. Allah, менә бит инде исемнәре дә күркәм, сигналлары да күркәм, шулай итеп безнең уенчыларыбыз әзер, мин әзер, сез күптән әзер инде. Шулай итеп беренче турны башлыйбыз, дуслар. Беренче турны башлап җибәрер алдыннан Илнур, дус, сине сорыйм әле. Кәрим Тинчурин театрының быел инде юбилейный 85-нче еллык сезон ачылышы башлап җибәрдегез. Театрлар, спектакльләр гөрләп бара, гөрләп эшлисез. Менә быелгы сезонда нинди яңа премьерлар, нинди яңа спектакльләр көтелә? Сөйләп узал. әйе, безнең быел юбилей сезоны, һәм дә инде менә яңа спектакльгә утырдылар инде. Алла бирсә, ноябрьдә чыгарга тиеш. Тагын да бик күп күркәм яңа премьерлар чыгыр дип ышанабыз һәм чыгачак, Алла бирсә. Сиңа рольләр бармы? Анысын белмим. Алла Киләчәктә бирсә, Алла бирсә булыр дип бу. торам. Шулай булсын, барыбызның теләкләр чынга ашсын, төп рольләр уйнарга насыйп булсын, инде премьерлар чыгарып торырга насыйп булсын, театр гөрләп торсын. Шулай итеп, дуслар, беренче турда без экран белән уйныйбыз. Экранда 3 сурәт барлыкка киләчәк. Сезгә шушы 3 сурәтне карап, күреп, шуннан бер җыр яшерелгән шушы 3 сурәттә. Кемнең җыры, нинди җыр икәнен дөрес, тулы җавап әйтер өчен һәрберегезнең сигналлары бар. Игътибар экранга. Нинди җыр яшеренгән? Менә шу рәсемнәргә, фотоларга карыйбыз да. Менә Кояш батканга карап. Ихахай. Ихахай. Ага, беренче ихахайдан сигнал килде. Соңгы кыңгырау. Менә кыңгырау дөрес. Соңгы түгел, әмма дә ләкин. Шыбынып, шыбынып. Шыбынып. Сезнеке? Зәңгәр кыңгыраулар. Зәңгәр кыңгыраулар, запа дөрес. Кем башкара әле зәңгәр кыңгыраулар дип? Зәйнәп Фәрхетдинова. Әфәрин, дөрес. Зәйнәп Фәрхетдинова, зәңгәр кыңгыраулар. Һәм 10 балны сезнең командага биреп тә куябыз. Язып барыгыз әмма хәтер дәфтәрегезгә 10 бал сезнең белән. Һәм дәвам итәбез. Шираттагысына күз салабыз. Нинди җыр яшеренгән монсында? Шулай ук мәхәббәт. Һәм Алкалар. Шыбынып. ага. Шыбынып. Алкалар бүләк иттең. Түгелме? Әйе, алкалар бүләк иттең. Кем башкара? Үзең ташлап киттең Зәйнәп Фәрхетдинова түгелме шулай? Юк, Зәйнәп апаның да андый җыры бар, әмма дә ләкин бу башка җырдан. Бәлки сездән бер фикер, менә алар колакка колак куеп кына шулай сөйләшәләр. Бар алкалар. Пар алкалар, Бүләк әйе. иттең. Бүләк ит. Пар алкалар бүләк иттең. Пар алкалар бүләк иттең. Әйе. Кем башкара? Йөрәгем хисләрдән ташый теренеп назга. Кем әле җырлый? Әйт әле. Апанаева да түгел. Ну, син тирәсендә йөрисең. Алсу Әбелханова. Дөрес, әфәрин, Алса Әбелханова, пар алкалар җыры белән. Менә бит, инде 10 балны сезнең командага да биреп куябыз һәм дәвам итәбез. Путин нишлисең монда? Путин. Менә Путин бит Шыбынып. Шыбынып. шыгынып. Әйдә сыңлап. Минем уйлавымча пар балдаклар дигән җыр түгел микән? Пар балдаклар дигән җырга ошаган. Ну менә Путин булмаса таш туры килгән булыр иде. Путин бит аерылган. Путин ялгызы бит мискинкәем. Анырга да җиңел түгел инде. Кую аяк нәрсә? Айрылмагыз түгелме? Бәлки менә ансы да бәлки туры киләдер. Менә мунчасы да бар бит әле, карагыз әле. Менә мунча бар. Пар балдаклар бар. Һәм Путин бар. Безнең шундый җыр бар татар эстрадасында. Бер ханым җырлый. Эх, Мунчасы дипме? әйе, Ни Илсия Бәдретдинованың баштан сигнал килә. Ихахай дип сез беренче кычкырдыгыз, сез җавапны әйтә башладыгыз. Кем дип уйлыйбыз? Кем бу? президент. Яраткан президентыммы, яраткан? Путин кирәк.
Путин керек. Путин кебек ир керек. Путин кебек ир Илсия керек. Бәдретдинова. Шол инде шол. Афарин, Путин кебек ир керек. Илсия Бәдретдинова. Менә сез башладыгыз, сез дәвам иттегез, шуңа күрә 10 балны кыл урталай бүләбез дә 5 балл сезгә. Менә дөрес монсы. Әйбәт бит. Һәм дәвам итәбез. Соңгы сырада күз салып булсак әле. Нинди җыр яшеренгән монсында? Ихахай. Ха-ха-хай. Соңгы кыңгырау. Шулаймы? Соңгы кырын кыңгырау. Әйе. Мәктәп бит инде. Мәктәп. Шывынып. Шовинип. Менә сездән дә. Габдел Сафин җырлый инде. Нәрсә дип җырлый? Соңгы каңгырау дип җырлый Соңгы шунда. кыңгырау шыңлама. Йөрәк бар тыяламаган. Үз укучысын яратып тыяламаган. Соңгы кыңгырау шыңлама. Йөрәк бар тыяламаган. Үз укучысын яратып тыяламаган. Афарин дуслар, афарин. Шуннан да җырлау ки булгач, матур иттереп җырларыгызны безгә бүләк иткәнегез өчен сезне тында алмышы тыңлап кына утырасы килә. Бик зур рәхмәт. Үзләре шундый тыйнак, үзләре шундый матур җырлый, үзләре шундый матур иттереп уйныйлар, матур иттереп әңгәмә бара. Дуслар, барыгызга да бик зур рәхмәт әйтеп, бу 4нче эшендә 5 балл бүлеп бирәм инде сезгә. Барыгызга җырлап бирдегез. 5 балл. Шуның белән безнең 1нче тур тәмам, күчәбез 2нче турга дуслар. Шулай итеп, дуслар, без дә җырлау китапшыру 2нче турын башлап җибәрәбез. Башлап җибәр алдыннан Резда ханым, сезнең белән дә әңгәмә корып алыйк әле. Резда апа, мин инде сезне татар эстрадасы җырчысы буларак, мин бала чактан ук сезнең җырларны тыңлап, белеп, ишетеп, күреп беләм. Менә соңгы арада нишләптер бик күренми башладыгыз. Сез театрга күбрәк басым ясадыгыз бугай. Менә татар эстрадасына янәдән кайтырга, яңадан яңа җырлар тудырырга дигән планнар, уйлар, клиплар төшертергә дигән максатлар юкмы? Сөйләгез әле иҗат турында. Менә сез нәкъ шушы сорауга җавап бирдегез. Театрга кирде, чыннан да театр белән эш башланды. Хәзер инде миңа олы кеше рольләрен бирә башладылар. Бер шундый урталыкта торганда күбрәк эстрадада җыр өлкәсендә күбрәк эшләнде. Хәзер инде менә нинди матур җырчылар килә, нинди яшьләр килә. Әлбәттә алар кызыграк, шулай да олылар барбер кирәктер. Чыннан да менә үзебезнең театрда рольләр бирә башладылар. Инде хәзер карчыкларны да уйный башладык. Шуңа күрә азрак күрдә башладым ахыр эстрадада дип бик рәхәтләнеп безнең театрда әле тыныч кына эшләп ятам. Әзрәк кыйшмыш килә башласа җырларбыз, Алла бирсә. Алла бирсә, бөтен тамашачылар белән көтәбез, Резда ханым, сезгә инде уңышлар юлдаш булсын. Әле сез олыларны да, яшьләрне дә менә дигән иттереп уйныйсыз. Рәхмәт сезгә, булганыгыз өчен, килгәнегез өчен. 2нче тур, дуслар. 2нче турда инде без шулай ук янәдән экран белән уйныйбыз монда. Һәр вакытта экран белән генә уйнаячакбыз. Экранда төрле сүзләр чыгачак. Ул сүзләр буталган, ул җырның башы булырга мөмкин, ахыры булырга мөмкин, уртасы булырга мөмкин. Урыс әйтмешли, логически туры да килми ул. Ну, хатын-кыз логикасы шикелле инде, буталчак. Аңлата аламмы, юкмы, ансын. Сез аңлый аласызмы, юкмы? Сездән дә тора, миннән дә торадыр бәлки. Игътибар экранга карыйбыз, сезгә шулай ук җырның табырга кирәк булачак. Уенның нинди җырда бар мондый сүз? Уенның. Бик күп җырларда бәлки бардыр. Йөрәге. Уенның, йөрәгемнең януларын. Йөрәгемнең януларын, уенның. Ихахай. Ихахай, беренче сездән булды. Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Эх, сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Афарин, кем башкарды әле моны беренчеләрдән булып? Асаф Валиев. Афарин дөрес. Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Эх, сез матур кызлар, шуннан да дөрес җавап һәм 10 балл сезнең командага билгеләп туплап куябыз. Ки шатланып та куялар бит әле шушы 10 баллга. Дәвам итәбез. Син шибәр. Ихахай. Ихахай. Йылдызлары күп, бик күп санасаң, матурлары күп, бик күп сайласаң. Син сөюдән шибәр күз тияр, йөзләремә тутырып карасаң. Сәгыйд Гыйбашев. Мәле? Мәле? Әйе.
бит күп сайласаң, сен сөйлән шибәр күз тияр, йөзләреңә туттырып карасам. Әйе, дөрес, жауап та жырда бик дөрес булды. Тагын 10 балны сезгә биреп куябыз. Драма. Драма, комедия бит алга китеп бара. Шуңа күрә әйдәгез бирешмибез. Дәвам итәбез. Иреннәр тәме. Иреннәр тәме дип, Иреннәр. кайсы жырда, кемнең жырында бар икән? Иреннәр тәме генә булмаса, кызылдан киенеп. Ихахай. Ихахай, әйе, тыңлыйбыз. Шияләр. Шияләр. Әйе, шияләр. Зәйнәп Фәрхетдинова. Габделфәт Сафин шияләр. Менә бит. Ничек әле ул җырлара? Ничек җырлара ул җыр? Аны киенеп Кызара Шияләр. Сез икәү, Бар килгән Афәрин. Менә бит. Менә сез ихахай дип кычкырып сигнал бирдегез дә дөрес җавапны безнең драма ягы әйтте, шуңа күрә 10 балл сезнең командага билгеләп куябыз. Ой, тагын бер кирәк бит әле. Кирәк була хәзер, була. Дәвам итәбез. Сине ярата. Кем ярата сине? Сине ярата. Мондый сүзләр инде җырда, һәрбер җырда да бәлки бардыр. Сине ярата, мине ярата. Үкенәсеңдер. Ихахай. Шымнип. Ихахай булды бит. Ихахай булды. Ихахай беренче булды. Аларның кычкырулары искә чыгып китә. Салаватныкы. Үкенәсеңдер, сыңдыр шул сыңдыр. Язмышлар шулдыр. Түгел шул ул түгел. Юк, түгел. Шымнип. Шырмы микән белмим ничек. Әйдә, Соң дисең микән, үкенәсеңдер. Низами Фәрит. Ну, жырын дөрес әйттең. Фәрит Низамиев түгел. Башкортстанның атказанган артисты. Теге яңа матур җырлап йөри. Шул. Нургалиев түгелме? Түгелме? Мөмкиндер, наверное. Әнвәр Нургалиев. Әнвәр Нургалиев. Нургалиев димиш? Әнвәр Нургалиев, әйе дөрес. Булдымы инде? Булды. Булды Әнвәр Нургалиев, сың дисең микән? Сине ярата, ике арада, тирән карята, йөрәк һаманда. Сине ярата. Менә бит. Дөрес әйттегез, 10 балл, тулы 10 балл сезгә. Шул әйтеп, 20-га 20 булды икенче турда. Дуслар, эфирда җырлау тапшыру һәм мин сезнең яраткан алып баручыгыз дип әйтим әле үземне. Һәм бездә Тинчурин театрлары бергәләшеп матур иттереп, уйнап, көлеп, дәртлеген әйттереп уенны алып барабыз. 3нче турны башлап җибәр алдыннан Айсулу сиңа шундый бер сорау бирим әле. Сигән ярың бармы? Беренчесе. Менә син, мин беләм иде, спектакльдә сез Салават белән мәхәббәт чыпчыкларын уйнадыгыз, әйме? Сигән яр булса көнләшмиме? Сигән ярым бар, әлбәттә бар. Башта көнләште. Соңыннан премьерага килгәч, кабул итте инде, аңлады. Салаватны кабул итте. Салаватны кабул итте. Ярар булса булсын инде дидем. Нишлисең инде? Безнең сәнгать, безнең театр, актер тормышы шуның белән бәйле, аңларга кирәк. Менә ул бит барыбер дә спектакльдә уйнасаң да халыкны тамашачыны ышандырырлык иттереп гашык та булырга кирәк. Салаватка гашык булдым. Монысы сер булып калсын әле, әйме? Хәзер безне җырлау кидан караганда сөйгән ердә карарга мөмкин. Юк, ул алай гашык булдым димәде, просто кирәк дип кенә уйнадым ди. Бер үк ачылыныша күрмәгез. Айсулу, уңышлар юлдаш булсын, һәр вакытта театрда рольләрен булып торсын, гөрләп тор, уйнап торыгыз. Менә булып торсын инде һәр вакытта да.
Шулай итеп, дуслар, 3-нче тур. 3-нче турда менә хәзер хәттер бергәләшеп уйнап алабыз. Экранда хәзер артистлар пайда булачак. Артистлар дигәнем 2 артистны бергә кушканнар да, бер артист килеп чыккан. 100, 1 бит. Менә нинди 2 артистны куштылар икәнен, аларын инде сез танырга тиеш буласыз. Кычкыру сигналлары билгеле, игътибар экранга. Ихахай. Ихахай! Айсылу. Кем Әнвәр белән? Нургалиев. Әйе, Әнвәр Нургалиев белән Асыл Яр. Асыл Яр. Әйе, Асыл Яр. Күлмәк асыл ярныкы да. Bizdə bəsdə şöyləsində. Елмаю аныкы. Yılmayı Asıl Yarnıqı, Әйе. Анвар Нургалиев костюм инде. Әнвәр Нургалиевныкы, Әйе. Әюк. Рөстәм Арттагы фон Галиев. Тыйын Рөстәм Ванаха. Галиев. Түгелме? Әнвәрме? Прическасы Рустам Рөстәм Галиев. Галиевныкы. Күзе. Кімнікі? Рустам Галиев. Рөстәм Галиев. Рөстәм Галиевныкы белән. Әнвәр Нургалиев. Анвар Нургалиев. Давай төгәл дөрес жауап. Әнвәр Нургалиев Нургалиев. белән Рөстәм Галиев. Карыйбыз. Дөрес. Менә Менә бит. бит. Шатланып кул шапсагыз да ярый үзегезгә. Әнвәр Нургалиев һәм Рөстәм Галиев. Ага, йырып чыктык беренчесен, күчәбез икенчесенә. Шывынып. Шыбынып. Бу теге Рөстәм Асаевның кызы. Рөстәм Асаевның кызына ошаган ай икесен бергә кушкач. Ихахай. Ихахай диләр булар. Ихахай. Ихахай. Ильвина белән Гөлназ Асаева. Илвина белән Гөлназ Асаева дип уйлыйсыз, ләкин дөрес түгел. Алсу Абелханова. Түгел. Түгел. Җавап драма якларыннан да җавап көтәбез. Хәзер. 2 3 җавап бер командадан да юк. Илмира Каримуллина һәм Илсия Бадретдинова бергә кушкач, менә Гөлназ Асаева килеп чыга икән, дуслар. Шуны гына таный алдык. Дәвам итәбез. Чираттагысына күз салып узыйк әле. Рөстәм Асаев килеп чыкты. Шывынып. Ихахай. Швинап, ага. Мөнир Рахмаев. Һәм Илдар Хакимов. Илдар Хакимов. Дәрес, Мөнир Рахмаев һәм Илдар Хакимов. Тулы 10 балл сезгә. Дәвам итәбез, дуслар. Ихахай. Ихахай, әйе. Бу теге Шывынып. Ихахайдан җавап. Теге Латипов. Әлегә юк. Нинең Рафаэл Латыповның хатыны. Түгелме? Дина Латипова. Дина Латыпова белән. Әйе. Һәм берсе Ләйсән Рафаил Гимаева. Латипов. Ләйсән Гимаева түгел? Түгелме? Бәлки мөмкиндер. Җавап 2 Лилия Гимадинова. Лилия. Юк. 3 җавап. Дина Латипова һәм Шәшкә иде. Монысы эчендә берегезгә дә бер Ну 5 динәсен әйттем бит. Динәсен әйткән өчен 5 балл биреп куябыз инде. Динәсен әйткән өчен 5 балл сезгә. Дәвам итәбез. Ага. Ихахай беренче. Филус Кахиров белән Казан Казан егетләреннән. егетләреннән Марат. Марат, әйе. Филис Кахиров белән Марат Галимов диләр. Әйе. Карыйк әле, дөрес микән? Менә. Марат Галимов һәм Филис Кахиров дөрес җавап. Тулы 10 балл сезгә. Һәм соңгысына да күз салып узык та. Швинеп. Бездә ханым швинеп ишеттек. Дәвамында ишетәсе килә. Ихахай. Гөлнара Исмаева түгел. Менә сез баяда ялгышып утырган. Ләйсән Гимаева. Юк. Гөлназ Ихахай. Сираева. Юк. Ихахай. Альбина Панаева. Юк. Берсе. Берсе. Менә әле баягына күрсәттек, күрдегез сез. Шул бит иде дигәнегезне. Яңадан Шешке дә түгел инде. Шешкәгә ошаган. Юк, ошаган инде. Шывынып Гөлназ Асаева түгелме? Швинеп юк. Юк. 2 3 җавап Юк. Шәшкә һәм Валерия. Монда шырчыларда булырга тиешме? Менә булган шул. Менә Шешкесен әйттем бит. шәшкәсен әйттең шул. Шәшкәсен 5 Иш балл. булса да. түгел, шәшкә дип әйткән булсаң, шәшкә түгелме дигәнең өчен ну ярар инде әйдә. 3 балл. Тинчурин артистларына юбилей елында 5 балл, не жалко. Дуслар, 4-нче тур инде безнең хәзер уенны төгәлли торган турларыбызның берсе дип әйтсәк тә ялгыш булмас.
Әлегә балалар бер тирә барасыз, менә кайсыгыз өстенлек белән җиңеп чыгар икәнен билгеләрбез. Салават. Достым. Театрдан кала нинди шөгыльләрең, нинди Театрдан кала, унда булса бездәге нәрсә димәк инде. Спорт белән дә шөгыльләнәбез ие. спорт белән? Спорт белән дә шөгыльләнә. Аннан соң инде мәктәп бар безнең, мәктәптә балалар белән дә эшлибез әле. Шул инде Күңелгә кайсысы якынрак? күңелгә спорт якынрак. Күңелгә спорт якынрак. Спорт. Театр хобби гына. Театр хобби түгел, спорт хобби, театр эш. Аңлашылды, Салават, бик зур рәхмәт. Менә бит, менә нинди дөрес, тулы, матур җавап. Без канәгать, Салават канәгать, сез дә канәгать әйме? Канәгать. 4-нче турда, дуслар, инде һәрбер команда белән аерым-аерым уйныйбыз хәзер. Баштан сезнең белән уйныйбыз. Экранда видео пайда булачак. Баштан видеоны җырсыз, көйсез, моңсыз гына тыңлыйбыз да, аннан шунарга 2 җыр кушып тыңлыйбыз. Менә кайсы вариант төгәл туры килә, шул вариантны сез күңелегезгә ятканын сайлап аласыз. Дөресме ул, дөрес түгел микәнен безнең видео экран ахырдан бәяләр. Дөрес җавап булса 10 балл, дөрес булмаган җавапка 1 балл да юк. Сез әзерме? Әзер. Әзер. Карыйбыз, игътибар экранга. Сезнең белән уйныйбыз. Менә, бу кайсы клипта булырга мөмкин? Татарда, мондый, менә Казан дигәч бар инде, Татарда мондый клип нишләп булмасын? Казан, Москвич. Москвичне. Москвич һәр вакытта ватлай инде ул йөрмәй. Татарча инде. Менә бер Ләхәветтин эләктереп алганнар. Аңлашылды. Бу клипны күргәнегез бармы гомумән? Мин беренче тапкыр күрәм. Беренче тапкыр күрәсең. Әйе. Өлешләрен күргән бар буга инде кайдыр. Бу Москвичне кайдыр күргән бар. Москвичны кайдыр күргәнең бар. Ярар, менә хәзер Москвич белән бергә җырына тәңгәл туры килгән көйендә сайлап алабыз. Хәзер җыр белән бергә тыңлыйбыз. Киттек. Yıkılası tanı kırışı kaş, alıdığını işleri, var yakıtan selekli, biz ağır yeşilleri. Yıkılası tanı Хәзер авылдан Москвич белән килмиләр. Хәзер işleri, var җипларда, авылда да biz ağır yeşilleri. авыл яшьләре дә хәзер алай яшәмидер әйме? Юк. Хәзер кичләрендә, көндезләрендә чыкмыйлар урамда, эт җанда юк. Шулайдыр. Менә хәзер чираттагысына тагын күз салып карыйк әле. Biz ağır yigitleri, biz ağır yigitleri, ağır kızların yar itip gürületip yeşilleri. Biz ağır yigitleri, biz ağır yigitleri, ağır kızların yar itip gürületip yeşilleri. Риздапа шундый тикәлеп карап утырасыз. Бер таныш еш чыкмас. Москвичтан башка артык әйбер күренмәдеме танышлардан? Җавап кайсы туры килә? Беренче вариантмы, икенче вариантмы? Беренче вариант. Беренче вариант туры килә дип саныйсыз, әйме? Әйе. Нишләп алай дип уйлыйсыз? Чөнки Күргән бар буга. Күргән бар. Алайса җавап беренче вариант. Игътибар. Экранга экран күрсәт безгә дөрес җавапны. Yıkılası tanı kırışı kaş, Алырда эшләрең, var yakıtan сәләтле, без авыл яшьләре. Дөрес җавап беренче вариант. 10 балл сезнеке. Бик зур рәхмәт. Һәм менә монда инде хәзер сез ялгышсагыз, 10 балсыз каласыз. Алар җиңеп тә чыгарга мөмкин. Шуңа күрә игътибарлырак булабыз. Карыйбыз көйсез генә. Менә тагын машина инде ватылган. Монысы Москвич. Мерседес. Монысы әллә шетилник инде. бу Башкортстанныкылар. Татарлар түгел инде, ансы точно. Булышма. Татар клибы түгел, Салават. Юк, бугай. Башкортстанныкы булырга мөмкин. Татарстанныкы булырга да мөмкин. Менә кайсысы мөмкин икәнен җыр аша тыңлап карыйк әле. Kerakmi mingə bu dünyalarım, kerakmi mingə bu şıyalarım. Kopsuzda söylәп артык күренә, хәзер хакында бар безгә. Утқуларымны анат күзеңне, ашканларны тыңла сүзеңне. Куелган чикләр бүген урансыз, бишар кызым калма син ялгыз, күзләремдә күп. Беренче вариант шушындый булды. Икенче вариантка да күз салыйк. Şaşırıp bırak şu gözlerim.
İkisine de doğru keleyin değil mi şunda? İkisine de doğru keleyen şekilde. Ama da lakin bir gene variantını soylap alası beyt. Nindirek fikirler, nindirek variantlar var sizde. Başım birinci varianttı, yüreğim ikinci varianttı. Nişleyim? Izda hanım sizniki nişek? Nişleyimiz. Bunu jürek kuşkancha işlerge kerek, ili baş bilen işlerge kerek. Tiyatrda nişek oynaysiz? Yürek bilen oynaysınız, başlı... Yürek bilen oynaysınız. Yürek bilen oynuyoruz onda iyi. Mene yürek bilen oynagaç hazır cevapını da veririz indi. Yürek bilen cevap veririz. İlk mi? Salavat, sen akıllara. Benim kurgenim yok sonunda dikiliktim şu an kurgenim. Kurganınız yok. Yok, yok ondan kurgenim. Benim de kurgan yok bunda keleyim. Şulay mı? Demek- Siz de kurbanız. Eydeniz, iki deyin. Allah'a tapşırıp iki deyilinde. İkinci variant dep sayıyoruz değil mi? Yürek şulayrak kuşa, baş İlk- bir de bilmiyorum. Ha. Mene yüreğiniz yalğışan mı yok mu ekanin? Hazır ikram bizge ko'rsatir. Altın quyosh zangar havo yashil xat favlan Ovul qizi yalmayasin Ah men ulan İşte şatlanık hisleri var mısın az olsa da? Yürek dürüst kuşkan ahırsı. Bizde hanım sizlerle yalğışlık dep o'tiradırıgız bu gayey mi? Şul men butaldım. Bu taldınız. Mene bu talı da kay vaqtda oңышqa iltey mi? İkinci buldu bu da. İkinci variant oldu. Dürüst variant oldu. 10 bal sizge. Hoppa. Şulay dostlar 4-nji turga rahmat aytib 5-nji turga ko'chamiz. Allah'a tapşırıp 5-nji turga da kirib qaraygal dostlar. Bu bizning içinde, sizning içinde yana o'yin, yana tur. Şulay yo'q. Hazır jir bilan beyli jirloo ki bulgaç. Mında bir jir jirlanacak. Aның bir söz çıkıp kalgan. Şu sözünü sizge izlep topurga kerak bulacak. Aytik kileo iyeleşken bir bulut. Mana şunun bir sözünü topurga kerak bola endi. Qaraymiz, tanglaymiz. Diriş cevapını aytır için signallarını bilemiz. İhtibar ekranga. Kettik. Diskoteka başlandı. Diskoteka muzikası eğlendire. İkakay. Şimdi İkakay. Eğlendire başladı. Eğlendire başladı, değil mi? Ayı. Ha, birinci cevap sizniki şulay başlar. eğlendire başlarını. Başlarını. Hem diriş cevap bizning baş. Diskoteka Tanglaymiz. Diskoteka başlandı. Başlanıp Diskoteka muzikası eğlendire başlarını. Başlarını eğlendire başlarını. Aferin. Sizge 10 balını verip koyamız. Yes. Sizniki de yakın kelgenim. No, eli şirat tağısı var. Devam etemiz. Azalea, Azalea. Matur şişekler. Orasına da eğdirsin Azalea. Aha. Nerse eytirsiman? Azaliya. Aha. Nişledi? men bilmem. Dağın bir kattınlarga yaram. Tağın bir qattыңlarga. Әйдәгез tağın bir qattыңна buzabız. Azalea, Azalea. Yine motor şişekler orasına da eğdirsin Azalea. Eytirsin. Eytirsiman närsedi? Azaliya. Eytirsin. İkakay. İqaqay. Min ing maturu şeşekler arasında. Ansı da turı kiles. Şagire de mellesi. Hadi şulay bolsun. Şulay gına kalsın. Şoya gana kalsın mı? Şulay hoşuma sizge. Abdülfetah Şimdi boy. şuna Ayı. Şunap. Eytirsiman Azaliya ing maturu şeşekler arasındadır belki. Min tugul ing maturu şeşekler arasında. İng maturu şeşekler arasından. Ya ikigizden de varyantlar buldu. İkigizin de varyant. Alar ikisi de şagir. Hey. Yakın geldi. Abdülfetah bin Azaliye. Mini izle, yaratsan tabarsınla degen söz idanda. Kızganış, ne kızganış? Bir balda kollayı bir bizge de devam etemiz. Yollar bulmaz, yer astından yollar yok. Yer astından yollar bulmaz,
исән чакта Әйтеп бетерсезгә. Шевенеп шымырап. Күрешик! Күрешикме? Алар кышкырмады, ихахайды. Кышкырдык. Ярый. Тыңлыйк әле. Мин шевени бурна күрешик дидем. Астыннан юлар булмас, җир астыннан юлар юк. Җир астыннан юлар булмас, исән чакта күрешик. Җир астыннан Ай, рахмат. Шуннан да исән чакта күрешик. Сез дә дөрес әйттегез, сез дә дөрес әйттегез. Бишар бал сезгә һәрбер командага да. Молодцы. Һәм соңгысына да дөрес төгәл җавап биреп, үстенлекне кайсыгыз алыр икән? Киттек. Машинамда ышамына, қонақларда кирәкми. Мондый бәхет. Шевенеп шымырап. Шуйнып шу. Һәр кемгә дә эләкми. Һәркемгә дә- Фәтхетдиновның машинамда ышанмына. Һәр кемгә дә эләкме дигән сүз дип әйттегез, әйме? Сезнеңчә нинди вариант? Һәр кемгә дә бирелми. Һәр кемгә дә бирелми. Шулай бит, әйме? Әлбәттә, һәр кемгә дә бирелми. Һәр кемгә дә эләкми. Менә кайсы икән Салават абыйдан сорыйбыз инде. Салават абый, давай. Машинамда ышамына, қонақларда кирәкми. Мондый бәхет. Һәр кемгә дә эләкми. Һәр кемгә дә эләкме. Шуннан да һәр кемгә дә эләкми мондый тулы бал, 10 бал сезгә. Дуслар, шулай итеп 5нче турнida бергәләшеп уйнап, ахырдан булса да 10 балны алып куйдыгыз. Бик зур рәхмәтләр әйтеп, без инде хәзер гомуми 5 турга да нәтиҗә ясап куйык әле. Кайсыгыз ничә бал туплады икән? Дуслар, никадәр генә монда баллар дип санасак та, 10 бал дип санасак та, 5 бал дип санасак та, иң мөһиме ул баллар бит инде безнең уебызда, фикеребездә генә. Иң мөһиме бергә килеп күңел ачып, тамашачлар белән күрешү, очрашу, хәл-әхвалләр белешү, уенда катнашып, менә кем ничә бал алды дип тә әйтәсе килми. Әз генә өстенлек белән сезнең командага җиңүне биреп, һәм әз генә өстенлек белән сезнең командага да җиңүне бирсәк, сез каршы килмисезме? Юк. Ике командага да килгәнегез өчен, булганыгыз өчен, шушындый талантлылар булганыгыз өчен, безнең татар халкына, татар милләтенә шушындый зур көч куеп, зур эш эшләгәнегез өчен бик зур рәхмәт әйтәбез тамашачлар белән дә һәм Татмус ТВ каналыннан да. Үзебезгә бер алкышлап рәхмәт әйтик әле. Молодцы! Инде җәмәгать, матур иттереп уйнадык, матур иттереп җырлаштык. Ошаган булса, сез дә кул шавып утырыгыз, бездән аерылмагыз, безнең белән калыгыз. Һәм инде үзебезнең җырлау ки ахырында үзебезнең матур җыр белән дә төгәлләп куйык әле. Сүзләр бар, уйламыйча әйткән сүзләр бар. Уйлап, ләкин чынлап әйткән сүзгә тешне кыса түзгәне бар. Күңел эретерлек сүзләр бар, ширдән терелтерлек сүзләр бар. Гомер буе йөрәк түрләрендә сүзләр бар. Күңел эретерлек сүзләр бар, ширдән терелтерлек сүзләр бар. Гомер буе йөрәк түрләрендә саклап йөртерлек сүзләр бар. Өчен кайчак сүз җитә, ят кешене бер сүз үз итә. Кайчакта авыр бер сүздән дә яшәр өчен көч һәм дәрт бетә. Күңел эретерлек сүзләр бар, ширдән терелтерлек сүзләр бар. Гомер буе йөрәк түрләрендә йөртерлек сүзләр бар.
gülday sözler var. Balday tatlı tilli kişiler var. Oylar yıllar bastır yoğalmadan, iz kaldırgan izleşler